Исәнмесез, тур эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Иң элек бүгенге тапшыруның төп темалары хакында. Жылны карасыннар ие. Бакча сезоны ачылды, әмма бакчачылар үзләренең участокларына барып җитә алмый интегә. Biz отыртабыз кайын, юкә. Агач куаклар да утыртылды, урамнар да чистарды, шәһәр күләм шимбә мәсендә 40 меңнән артык кеше катнашты. Но иң авыр инде сочинение. 9 сыйныфлар татар теленнән белемнәрен сынады. Бүген укучылар өчен республика күләм тест үтте. Альтернатив музыка, тере тавыш һәм яхшы кәеф Чаллыда республика күләм Мин татарча сөйләшәм акциясе узды. Муса Җәлил проспектындагы юлларны капиталь төзекләндерүгә керештеләр. Биредә юлчылар 8 майга кадәр эшләячәк. Бу вакыт аралыгында үзәк тукталышыннан студентлар тукталышына кадәр җирле юлдан йөрергә туры килә. Шәһәрнең башка районнарында да чокырларны ямыйлар. График буенча бу атнада Галиәскәр Камал, Нариманов, Жуков урамнары, Халыклар дуслыгы проспекты буенча җирле юллар төзекләндерелә. Бакча сезоны ачылды, әмма бакчачылар үзләренең участокларына барып җитә алмый интегә. Боровецкий бөҗрасындагы юлдан барырлык түгел. Шул сәбәпле ялларда биредә берничә чакрымга сузылган бөкеләр хасил була. Бу хакта безнең кайнар элемтә телефонына шалтыратып әйттеләр. Урында хәбәрчебез булып кайтты. Мне некуда деваться, потому что яма. Также ехал сын с ребенком к нам на дачу. Бу Александра Торопчина видеокүзәтү җайланмасына яздырган кадрлар ул бакчасына Боровецкий бөҗрасы аша йөри. Барып җитәр өчен юл йөрү кагыйдәләрен бозарга туры килә ди шәһәрдәшебез. Чокырлар аркасында кемдер каршы юлга чыга, кемдер юл кырыеннан хәрәкәт итә. Мы садовод товарищеский. Без Боровинка, Дизелис, Ярбуй бакчаларына йөрүчеләр шундый юллардан хәрәкәт итәргә мәҗбүр. Кайчакта Боровинка бакчачылык ширкәтенә кадәр бөкеләр хасил була. Вот по таким дорогам. Биредәге юл бакчачылык ширкәтләренә генә түгел, ялыйту лагерьларына да илтә. Димәк, җәен автомобильләр агымы тагы да арта. Машина руле артындагылар юл һәлакәтләре булмагай дип борчыла. Монда бәя куеп булмый инде. Беткән. Бәясе дойка. Монда пионерский лагерьлар, балаларны скорый илтәргә җыйнабыз менә шул нигә инде солнечная крылатыйга. Шуңа күрә жылны карасыннар ие. Әлеге юл хуҗасыз ул Тукай районы балансында да Түбән Кама милли паркына да карамый. Автомобиль юллары предприятие директоры трасса авариялы хәлдә, асфальтны яңасына алмаштыру 800 миллион сумга төшәчәк дип белдерде. Шәһәр бюджетында мондай акчалар юк. Шуңа күрә чокырларны ямау белән генә чикләнергә туры килә. Бүген бирдә юлларны төзекләндерә башладылар. Технология работы заключается в том, что Башта чокырларны өрдереп пычрактан арындырабыз, аннары шул чокырларга махсус эмульсия салабыз. Әгәр һава шартлары уңай булса, Боровецкий урманы янындагы юлларны 2 атна эчендә төзекләндерергә тиешләр. Гүзәл Шихапова, Гүзәл Хабибуллина, яңалыклар. Җылылык сезоны тәмам. Быел җылы бирү узган елга караганда иртәрәк туктатылды. Былтыр торбалар 2 майда гына сунган иде. Шәһәр башкарма комитеты карары нигезендә Чаллыда җылылык бирү 5 көн дәвамында урамда уртача температура +8 градус булса туктатыла. Әгәр яңадан суыклар башланса, җылы бирү яңартылачак. Социаль объектларда, балалар бакчаларында, медицина учреждениеларында, мәктәпләрдә җылылык бирү дәвам итә. Бу оешмалар үзләре мөрәҗәгать иткән очракта гына җылы бирү туктатыла. Май бәйрәмнәреннән соң белгечләр җылылык шелтәрләрен төзекләндерә башлый. 40 меңнән артык кеше шәһәр күләм өмәгә чыкты. 23 апрельдә Чаллыда шимбә мәсе узды. Парк һәм скверлар, оешма яннары, зиратлар, һәйкәл яннары тәртипкә китерелде. Агач куаклар утыртылды. Шәһәрнең 2000-нән артык оешма предприятиесе өчен шимбә эш көне булды. Кайберәүләр үз территорияларын атна дәвамында чүп-чардан арындырды, ә ял көнендә шәһәр урамнарына чыкты. Алар исемлегендә Катыргы кәгазь комбинаты, 250 хезмәткәр беренче җитәкчеләре Сергей Титов исемендәге скверда эшләде. Ә оешманың яшьләр советы Орловка бистәсендәге һәйкәл янын тәртипкә китерде. У нас город молодой, современный. Безнең шәһәр яшь, матур, чиста. Аны шул хәлдә саклар өчен язын үзебезгә дә көч куярга кирәк. Без шуңа күрә ел саен өмәдә катнашабыз. Мы собираем мусор раздельно. Без чүп-чарны аерым җыябыз, бер пакетка пластик шешәләр, берсенә яфраклар. Мәйданда исә шәһәр башкарма комитеты хезмәткәрләре тупыллар утыртты. Агачларның бу төре мамык очырмый. Санитар-экологик 2 айлык кысаларында барлыгы 50 мең агач һәм куак утырту максат итеп куелган. Узган айда 30 мең агач утыртылса, бу шимбәдә генә аларның саны 5 меңгә артты. Основной инде без отыртабыз кайын, юкә
Һәм менә топель дибез инде, аннан соң нарат утыртабыз, һәм куакларның 10 төре утыртыла бүгенге көндә. Бүгенге көндә инде чәчәкләр утырта башладык. Иртә яз утыртыла торган чәчәкләр һәм бөтен былтыр утыртылган күп еллык чәчәкләргә ревизия ясап бетердек. 1 майга кадәр иртә чәчәк ата торган үсентеләр утыртылачак. Шәһәр күләм шимбә мәсендә исә 40 меңнән артык кеше катнашты. Алар арасында төрле оешма хезмәткәрләре, укучылар, студентлар һәм битараф булмаган шәһәрдәшләр. Фәридә Сабирҗанова, Ксения Антонова, Алексей Иванов, Яңалыклар. 6 майдан шәһәр мунчалары 3 көнлек эш графигына күчә. Юынырга җомга, шимбә, якшәмбе килергә мөмкин. 3 мунчада 1 сентябрьгә кадәр ремонт эшләре. Эшчеләр 3 катта чишенү бүлмәләрен, ял бүлмәләрен төзекләндерәчәк. Башка катлар эшләячәк. Бөек Ватан сугышында катнашучыларга, ветераннарга, Советлар Союзы геройларына, социалистик хезмәт батырларына һәм 7 яшькәчә балаларга бушлай юыну мөмкинлеге бирелә. Россия авиакомпаниясы ветераннарга май дәвамында бушлай өчен мөмкинлеге бирә. Бу чара җиңү уңаеннан тынычлык өчен рәхмәт дип аталучы акция кысаларында уза. Сугыш ветераннары авиакомпания тәкъдим иткән теләсә нинди маршрут буенча бушлай уча ала. Аларны озатып баручыларга да 50% ташлама каралган. Бу авиакомпанияда Бигеш аэропортыннан Симферопольга, Пермьгә рейслар бар. Шолыда Бөек Ватан сугышы ветераннарына һәм аларның гаиләләренә бушлай юридик ярдәм күрсәтеләчәк. 28 апрельдә мэрның кабул итү бинасында төрле сорауларга белгечләр җавап бирәчәк. Чара көндезге 1дә башлана, алдан язылу өчен 47 43 02 телефон номерына буенча шалтыратырга кирәк. Мэрның кабул итү бинасы Рубаненко урамы 7нче йортта, Мастеровые драма театры бинасында урнашкан. Алдан сайлауларга 1 айдан кимрәк вакыт калып бара. 22 майда Бердәм Россия фиркасы праймерис үткәрә. Бу көнне Россия Дәүләт Думасына кандидатлыкка кандидат сайлыйбыз. Сайлау участоклары иртәнге 8дән кичке 8гә кадәр эшләячәк. Төп сайлаулар 18 сентябрьдә уза. Без сайлаган депутат 5 ел дәвамында республика шәһәр мәнфәгатьләрен Дәүләт Думасында якларга тиеш булачак. Хәзер кандидатлар халык белән очрашулар уздыра башлады. Халыкны күбрәк сәяси мәсьәләләр түгел, социаль проблемалар борчый. Людей волнуют конкретные вопросы, будет ли завтра у них работа. Халыкны конкрет сораулар борчый. Иртәгә эш урыннары булырмы, керемнәр сакланырмы, торак коммуналь хезмәтләр өчен түләргә акча булырмы, балаларны укытырга, дәваларга акча булырмы, инфляция булмасмы, медицина ярдәме сыйфатлымы, шуның кебек сораулар борчый. Каникуллар вакытында 10 яшьтән 17 яшькәчә балалар плацкарт һәм гомуми вагоннарга билетларны ярты бәягә генә алачак. Тимер юллар оешмасы шундый карарга килде. Моңа кадәр поездда ташламалар 1 сентябрьдән майга кадәр генә иде. Хәзер исә укучылар ел әйләнәсендә билетны 50% ташлама белән алачак. Билет алганда туу турында таныклык яки баланың паспорты кирәк, мәктәптән белешмә кирәк түгел. Атнаның 1 көне булана карамастан, Чаллының 13 мәктәбендә укулар булмады. Чөнки биредә бүген имтихан алу пунктлары оештырылды. 9 сыйныф укучылары татар теленнән Бердәм Республика тестын тапшырды. 25 мәктәпкә бүген 20, 60, 18, 13 мәктәпләрдән һәм 57 гимназиядан килделәр. Татар теленнән Бердәм тестны рус телле һәм татар телен тирәнтен өйрәнүче 9 сыйныф укучылары язды. Сынау 2 сәгать ярым барды. Барлыгы 38 бирем. Күбесенә иң авыры инша язу булган. Заданиялар бик авыр булмады. Тексттан вопросларга отвечать иттек, но иң авыры инде сочинение. Сочинение темасы ярдәм. Шуны язарга авыррак булган. Минем бөтен гаиләм татарчада сөйли. Мине укытучы өйрәтте һәм үзем өйрәндем. Сочинениедан мен 125 сөз яздым. Но как бы баллар 100 сөздән бирелә. Вот как бы артыграк да яздым әзрәк. Ну мәктәптә без берничә вариант эшләдек, 10-15 вариантлар эшләп, безне сөнәкәмне бик нык әзерләтте. Но хорош, бик әйбәт укытучы ул. Сынау беткәннән соң да мәктәп ишекләре ябык. Укытучылар һәм комиссия әгъзалары эшләрен туплап тиешле урынга җибәрәләр. В принципе, все прошло без замечаний. Барысы да яхшы узды, искәрмәләр юк. Укучылар тестны яхшы язгандыр дип уйлыйм. Әлеге вакытта язылган эшләрне кабул итү бара. Шуннан соң мин җитәкче буларак эшләрне республика вәкиленә тапшырам. Материаллар бүген үк Казанга җибәреләчәк. Бердәм республика тестын 4500 укучы тапшырды. Аның нәтиҗәләре атна 10 көннән соң әзер булачак.
Икелегә эшләгән очракта укучыларга тагын бер мөмкинлек биреләчәк. Илсия Валиуллина, Тимур Ахметов, яңалыклар. Но иң авыр инде сочинение. 9 сыйныфлар татар теленнән белемнәрен сынады. Бүген укучылар өчен республика күләм тест үтте. Альтернатив музыка, тере тавыш һәм яхшы кәеф Чаллыда республика күләм «Мин татарча сөйләшәм» акциясе узды. Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности, доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут». Уже сегодня беспроцентная рассрочка до 36 месяцев на квартиры в жилом квартале «Берег». Телефон 51 55 71. Жесткие, мягкие, астигматические, ночные, возрастные и цветные линзы в салоне «Челны Оптика». Новый город 4001, телефон 45 12 46 и Новый город 116, телефон 45 12 45. Спешите! Вы еще можете купить мужскую одежду «Пеплас» за половину цены. Количество товара и размерный ряд ограничен. Подробности в магазинах «Пеплас». Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы һәм без дәвам итәбез. Ике шәһәрдәшебез тоталь диктантны 5-легә язган. 16 апрельдә рус теле грамматикасыннан белемнәрен барлыгы 300 кеше сынаган иде. Республика һәм илдә 5-ле билгесенә язучылар саны 1%-ны тәшкил итә. Бу хакта бүген Татмедиада узган конференцияда хәбәр иттеләр. Татарстаннан тоталь диктантта 2000 кеше катнашкан. Бу сан узган ел белән чагыштырганда 2 тапкыр күбрәк. Республикада диктант язучы шәһәрләр саны да арткан. Узган ел алар 4 булса, быел 7. Тоталь диктант популярлык казанса да грамматика ягыннан белемнәр аксый ди оештыручылар. Оформление прямой речи вызвало проблемы у писавших. Туры сөйләмне язмада күрсәтү күбесендә проблема тудырды. Не кисәкчәсен төрле сүз төркемнәре белән язганда да хаталар бар. Тарихны белмәүдә сизелә. Бердәм диктантны татар теленнән дә яздылар. Ул бу елларда үтте. Анда 100дән артык шәһәрдәшебез катнашты. Татарча хатасыз язу белемнәрен сынап карау нияте белән аны Казан дәүләт медицина университеты һәм Чаллы медицина күллияте оештырды. Бәйгедә катнашучыларга Габдрахман Әбсәләмовның «Ак чәчәкләр» романыннан өзек бирелде. Диктант язучыларның барысына да ахырда сертификатлар тапшырылды. Язмаларны Чаллы медицина күллияте бүген һәм иртәгә тикшерә. Нәтиҗәләр 27 апрельдә билгеле булачак һәм дәүләт медицина университеты сайтына куелачак. Иң яхшы билгесенә диктант язучыларга отличник дипломын Казан дәүләт медицина университеты тапшыра. Макулатура тапшыр һәм агачны саклап калырга ярдәм ит. Бүген 100-нче санлы балалар бакчасында иң күп макулатура тапшыручыларны атадылар. Акциядә 200дән артык оешма катнашты. Алар арасында балалар бакчалары, мәктәпләр, идарә итү оешмалары, җирле үзидарә советлары бар. Макулатура тапшырып, балалар бакчасында бүген җир көне бәйрәмендә билгеләп үттеләр. Макулатураны кем күпме булдыра шул кадәр алып килә. Кайбер төркемдә 20 килограмм кәгазь җыйсалар, икенчеләр 10 тапкыр күбрәк алып килгән. Ата-аналар белән, балалар белән берлектә шушы акциядә катнашып 1 тонна макулатура җыйдык. Бу безнең балаларны берләштерде, әти-әниләрне берләштерде. Алар хәзер кичкенәдән үк яшеллекне сакларга, агачларны сакларга өйрәнәләр. Сөенә конкурста катнашабыз дип күп итеп макулатура җыялар. Макулатура тапшыр агач гомерен саклап кал акциясендә 200дән артык оешма катнашты. Нас поддержали. Безнең акцияны хупладылар. Шәһәрдә 500ләп кәгазь җыю тартмасы урнаштырылды. Икенче ел чимал кабул итү пунктлары эшли. Чүпне сортларга бүлеп ташлау өчен контейнерлар куелды. Хәзер бакчага йөрүчеләр макулатура тапшырып күпме агач саклап калганын яхшы белә. Алар кечкенәдән үк табигатьне сакларга өйрәнә. Без урманнарны саклыйбыз. Урманга баргач, чүпләрне җыештырабыз. Без әти-әни балалар бакчасында агачлар утырттык. Җиңүче итеп 11-нче төркем игълан ителде. Алар берничә көн эчендә 260 килограмм макулатура җыйган. Шул рәвешле нәниләр 4 агачның гомерен саклап калды. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Тимур Ахметов, яңалыклар.
Иртеге 26 апрельда Татарның бүйік шағыры Ғабдулла Тукайның туына 130 ел. Бу уңайдан Чаллыда шәһәр күләм чаралар оештырыла. 16 комплексында урнашкан Тукай скверында бәйрәм чаралары иртәнге 10-да ук башлана. Алар һәйкәлгә чәчәк салу белән төгәлләнәчәк. Ғабдулла Тукайның 130 еллыгына сез дә үз өлешегезне кертә аласыз. Чаллы ТВ телерадиокомпаниясе Тукай безнең белән дип исемләнгән сәхифә ачты. Чаллылар безнең редакцияга бүйек шагыйрьнең әсәрләрен укып, видеога яздырып җибәрә. Көндә тамашачылардан дистәгә якын язма алабыз. Сәхифәдә балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр һәм укучылар актив катнаша. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем. Син туган тел аркылы. Әйтеле күбәлек, сөйләсәй күгәлек. Кайда күпошып, алысын шимишик. Видео язмалар арасында спектакльләр дә бар. Мисал өчен 24-нче мәктәпнең 11-нче А сыйныфы укучылары Шүрәле әкиятенең инглиз телендәге тәрҗемәсеннән өзек күрсәтә. Кечкенә шәһәрдәшләр дә калышмый. Сезнең игътибарыгызга 107-нче санлы Салават күпере балалар бакчасы сабыйлары иҗатын тәкъдим итәбез. Алар Сарык белән Кәҗә һәм Суанас әкиятләреннән өзек күрсәтә. Кемләрсез? Минем урманымда мөдәҗәлекләр юк. Без сары дуз белән бергә гаиләдә яшәдек. Ризык беткәч алар безне куып җибәрделәр. Менә без буранда куган ярманны алдык һәм әби белән бабайга куйдык, җиләк җыдык. Инде авылны әби белән бабайны сагындык, өйгә кайттык. Ярар, барыгыз, юлыгызда булыгыз. 10 елдан артык Тукайның туган көнендә Казанда «Мин татарча сөйләшәм» акциясе уза. Чаллыда искәрмә түгел. Безнең шәһәрдә бу акция берничә көн алдан оештырыла. Казанда ул Бауман урамында үтсә, бездә Энтузиастлар бульварында уза. Татарча альтернатив музыкага үзенчәлекле башкаручылар ачык һавада чыгыш ясый. Тере тавыш, креатив музыкантлар һәм яхшы кәеф, энтузиастлар бульвары үтеп баручыларны әнә шундый гадәти булмаган атмосферага күмде. Ачык һавадагы концерт «Мин татарча сөйләшәм» акциясе кысаларында үтте. Аны Казан Федераль университетының Чаллы филиалы студентлары, Шулман милли яшьләр оешмасы, Бөтен дөнья татар яшьләре форумы вәкилләре оештырды. Бу акция ни өчен үткәрелгәнен беләсезме? Татар телендә сөйләшүчеләрне күбәйтер өчен минемчә. Тукайның туган көненә багышланып үткәрелә торган акция дип уйлыйм. Бу акция татарларның күңелендә татар икәнен уятыр өчен, татар теленә яшьләрне кызыктырыр өчен. Ул берничә этаптан торганын беләм, Казанда үткәнен беләм, шул төрле татарда зор уены үтә инде шул. Һәм инде шушылай иң азакы этап булып концерт шул. Татар Дозор квест уены 17 апрельдә үтте. Анда 300-дән артык кеше командаларга бүленеп, алдан билгеләнгән маршрут буенча йөреп, сәүдә нокталарында һәм кафеларда татар теленең кулланыш дәрәҗәсен тикшерде. Әлеге уенның максаты Татарстанда 2 теллелек кануны үтәләме, юкмы, шуны ачыклау. Әлеге чара Казанда 11-нче, Чаллыда 8-нче тапкыр уза. «Мин татарча сөйләшәм» акциясының гала концерты иртәгә Казанда Бауман урамында үтәчәк. Анда концерт кына түгел, яшь архитекторларның урам күргәзмәсе төрле конкурсларда узачак. Илсия Валюлина, яңалыклар. Бүйек шагыйрыбызның туган көне уңайыннан иртәгә Күңел радиосында әдәби фестиваль оештырыла. Иртәнге 7-дән алып көн дәвамында радио студиясына шагыйрь язучылар, артистлар, балалар чакырылды. Радиодан Тукай иҗатына кагылышлы кызыклы фактлар яңгыраячак һәм әлбәттә Тукай шигърияте атмосферасы хөкем сөрәчәк. Радио тыңлаучылар өчен күп санлы интерактив бәйгеләр дә оештырыла. Иң беренче чиратта инде Тукайның шигырьләрен белергә тиешләр, алар аны әзерләп, исләренә төшереп, башларында барлап куйсыннар иде. Икенче чиратта менә һәркемнең өендә бит инде Тукай шигырьләре, Тукай җыентыклары бар. Алар шулай ук аларны әзерләп куйсыннар иде, чөнки менә без иртәгә инде уздырачакбыз уен WhatsApp телефон аша, анда фотосурәткә төшереп җибәрү кирәк булачак. Ни рәвешле, ничек бусын инде без иртәгә көн дәвамында әле туры эфирда итәчәкбез. Көн дәвамында Күңел радиосы дулкыннарында һәм Чаллы ТВ телеканалы белән бергә булыгызны теләп, иртәгә кадәр мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.